2018 елның татар дөньясы өчен тарихи мизгеле. 12 ноябрьдә Татарстан президенты Шаян ТВ-га хәер фатихасын биреп беренче тапшыруын эфирга чыгара. Невеста. Ул чакта ук президент Шаян ТВ-ның республика өчен әһәмиятле проект булуын билгеләп үтте. Әлбәттә, монда бик зур өлеш җитәкчеләргә генә түгел, балаларныкы. Менә без монда күрдек. Шушы эшне балалар үзләре эшләсә, ул кызык булачак һәм кирәк дип санаячакбыз без аны. Бүген Шаян ТВ тәүлек әйләнәсе һәм иярчен аша бөтен дөнья аудиториясенә эшләүче телеканал. Бүген мин сезгә Казан мәчетенә куелган һәйкәл турында сөйләячәкмен. Татар телендә мультфильмнар, Без флейкны тагын бер тапкыр. блогерлар мәктәбе, конкурс, фестивальләр, Шаян ТВ телевизор экраны янына Татарстан балаларының гына түгел, чит төбәкләрдә яшәүчеләрне дә җыйды. Кызык канал. Анда татар телен өйрәнергә була. Балалар өчен ул миңа бик ошады. Biz ikimiz de туып үстек Германиядә. Шаян ТВ-ны яратып карыйбыз. 2 ел эшләү дәверендә генә дә Шаян ТВ ТЭФИ финалисты, республика һәм федераль дәрәҗәдәге премияләр лауреаты. Иң төп нәтиҗә ул безнең балаларның татар телендә иркен аралашуы, сөйләшүе һәм әлбәттә сәхнәгә чыгып җырлавы, телевизион тапшыруларының үзләре алып баруы. Амина кызым, әйдә дәресләр хәзерләйбез. Әти тукта, җырны кабатлыйм. Йөзләгән баланы Шаян ТВ татар телендә җырларга өйрәтте. Сәйлән музыкаль фестивале һәм балачак җыры, авторлар һәм композиторлар конкурсы республикада кискен торган балалар өчен татар җырлары булмау проблемасын хәл итәргә алынды. Бүген сүз куешкан ураган тигәнәкле су буе. Су буенда тигәнәк тә күбәләк. Музыкаль фестивальләрдә җиңүчеләр җырларына клиплар төшерелә. Шаян ТВ-да үзләрен нәни журналистлар ролендә сынап карарга да мөмкинлек тудырыла. Шаян ТВ мин бик көтәм. Анда бик күп дуслар таптым. Шаян ТВ татар каналы булгач безгә бик ошый. Ул аны үзе дә бик яратып йөри, карый. Җәмил Хәбибрахманов Шаян ТВ белән бергә үсә. Ул анда татар телен камилләштерү өчен килә. Хәзер тапшыру алып бара башлаган. Татар телендә мин яхшырак белә башладым. Чөнки анда текстларда да бик күп мин белмәгән сүзләр бар иде. Аларны да мин белә башладым. Без бәрбер шәһәр җирендә яшәгәчнән балаларның аралашу теле рус теле. Монда килгәнче Җәмил бәрбер татар телендә фикер йөртмәгәндер дип беләм. Хәзер аның фикер йөртүе дә бәлки инде татар телендә, күбрәк татар телендә. Туган тел, матур тел. 2 еллык хезмәтнең нәтиҗәсен бу атнада зур концерт оештырып күрсәттеләр. Чакырылучы кунаклар арасында Шаян ТВ каналы кебек үк милләт һәм тел язмышын кайгыртучылар. Милләтебез балаларының киләчәге өчен, телебезнең киләчәге өчен, милли традицияларыбызны сакланыш өчен безгә бу телевидение бик кирәк булган. Шаян ТВ ул кадрлар мәктәбендә һәм алга табада шул юлдан барачаклар. Шаян теле ул татар телен сакчысы. Чөнки монда төп табигый татар теле үстерергә һәм һәрвакыт яңа поколениялар килеп өйрәнергә тиешләр. Эшләгән җирләрендә барсы да телевидение эшләмәсләр. Кайсы укытучы булып китәчәк, кайсы җитәкчесе булып китәчәк. Но ул татар телен беләчәк һәм татар рухын аңлаячак. Кичә концертта бер егетне күрдем. Ул татарча сөйләшә башлаган, әле гел русча сөйләшә иде. Мин гел Шаян ТВ каналын карыйм, ул миңа шул кадәр булышады. Беләсезме, шул кадәр шатландым, прям күзләргә яшь килә язды. Шуннан да менә балалар татар мультикларын карап, татар җырларын тыңлап, аларга безнең үзебезнең телебезгә мәхәббәт уяна. Танылган эстрада йолдызлары белән бер сәхнәдә чыгыш ясау, тамашачы алкышлары һәм дистәләгән камера объективлары. Бүген татар телендә сөйләшкән һәм аны өйрәнергә теләгән балаларга шундый мөмкинлекләр ачыла. Зур бер команда булганда, Шаян ТВ-да бүген 100-гә якын кеше эшли, иң югары максатларда тормышка ашачак. Айгөл Бәдретдинова, Ринат Сафин, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.